من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең рәхмәте белән, үзенең кодрәте белән безләргә иксез-чиксез нигъмәтләрен биреп, тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелдән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, иллә дә мәгәр мәхәббәт белән, ярату белән әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Хайру яумин талаат фихи шәмс яумул җумаа ди. Кояш чыккан иң хәерле көннәр арасында иң хәерле көн ул җомга көн ди. Иң хәерле көн җомга көн. Менә без шушы иң хәерле булган җомга көнендә шушы мәсҗидебезгә җыелыштык. Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынып. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, "Хулика фихи Адәм". Шушы көнне Адәм алейһиссәлам яратылды ди. Ва фихи кубид. Һәм шушы көнне ул вафат булды. Ва фихи удхилал җәннә. Шушы җомга көнендә җәннәткә кертелде. Вә фиһи ухриҗә минһә. Һәм шушы көнне җәннәттән чыгарылганда. Вә фиһи тәкумус сәгә. Һәм шушы көнне, җомга көнне, көннәрдән бер көнне ахыр заман җитәчәк, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Агач булсын, таш булсын, фәрештәләр булсын, бөтенесе дә шушы җомга көненнән куркып, калтырап торалар, ди. Ягъни шушы җомга көнендә дөньяның бетәчәген белгәнгә күрә. Шуңа күрә җәмәгать шушындый олы Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынып укыла торган җомга намазына җыелыштык. Без иң бәхетле өммәтләр арасыннан иң хәерле өммәт. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Адаллаллаһу ал-яһуда ван-насара анил җомга ди. Җомга көненнән ди, яһүд белән насараларны Аллаһ Тәгалә читләштерде ди. Үзенең хикмәте белән. Ләкин ничек кенә булмасын, үз вакытындагы пәйгамбәрләр аларга җомга көнен олыларга кушканнар. Ләкин тегеләре киреләнү сәбәпле, тарткалашу сәбәпле, пәйгамбәрләре белән тарткалашу сәбәпле, Аллаһ Тәгалә ул җомга көнне гыйбадәт кылуны, олылауны аларга үзенең хикмәте белән харам кылган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, яһүдләр шимбәне сайладылар, ди. Христианнар, насаралар ял көнен сайлаганнар, воскресенье. Яһүдләр әйткәннәр, Юк, без җомганы бәйрәм итмибез. Юк, без җомга көнне олыламыйбыз. Җомга көнне гыйбадәт кылмыйбыз. Безгә шимбә кирәк. Дөньяның, бөтен дөньяның яратылып беткән көнендә гыйбадәт кылабыз без, дигәннәр. Үзләренчә, акыллары белән уйлап, Карап, фәлсәфәгә бирелеп, Аллаһ Тәгаләнең әмереннән баш тартканнар һәм мәхрүм калганнар шушы җомга көненең әҗереннән. Насаралар әйткәннәр, юк, без дөньяның яратыла башлаган көнен гыйбадәт кылабыз. Шуның өчен алар шушы көнне чиркәүләргә баралар, барганнары. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, баштан җомга килә, аннары соң шимбә, аннары соң якшәмбе. Шуның өчен без иң ахыргы өммәт, дөньядагы халыкларның иң ахыргысы, ләкин кыямәт көнендә иң әүвәлгесе дигән. Кыямәт көнендә иң әүвәлгесе. Иң беренче җәннәткә керә торган өммәт ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең саллаллаһу галәйһи вә сәлләм өммәте. Аллаһ субханаһу вә тәгалә шушы бәхетләргә ирешүләрне насыйп итсә иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, җәннәтнең капкасын шыкылдатам ди. Кыямәт көнендә җәннәтнең капкасын шыкылдаткач, кем анда дигән тавыш ишетелә. Бу мин, Мөхәммәд Габдулла улы. Сиңа ачырга әмер ителде, дип әйтеләчәк. Сиңа ачырга әмер ителде дигәч, ишек ачыла һәм пәйгамбәребез керә саллаллаһу алейһи ва саллям. Иң ахыргы халык, иң ахыргы өммәт, община, иң ахыргы килгән Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәте иң беренче җәннәткә керәчәк. Кемнәргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте була? Кемнәр Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсына? Аллаһ Тәгалә белән тарткалашмый торган кешеләр. Җәмәгать бу вәгазь тарткалашу хакында. Тарткалашу, дин белән тарткалашу, Пәйгамбәребез белән тарткалашу, юк, алай түгел, болай бит дип, Аллаһы Тәгаләнең аятьләре белән тарткалашу нәрсәгә алып килгәне хакында, җәмәгать. Яһүдләр үзләре сорадылар. Яһүдләр Муса галәйһиссәламгә мөрәҗәгать итте. Эй Муса, без атнаның бер көнендә бер нәрсә дә эшләмичә гыйбадәт кыласыбыз килә дигәндә. Бер нәрсә дә эшләмик ул көнне. Иллә мәгәр үзебезне гыйбадәткә генә багышлыйк, намазлар укыйк, тәсбихлар әйтик, зикер әйтик, Аллаһ Тәгаләгә ялварыйк, эшли торган көн булмасын. Аллаһ Тәгалә җомга көнне эшләмәгез димәде. Җомга көнен ял итегез димәде, җомга көнне эшләрегезне ташлап килегез ди. Аннары соң мөселманнарга әйтә. Аннары җомгадан чыккач яңадан дөнья эшләрегезгә таралыгыз ди. Вабтагу мин фадлилләһ. Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләреннән файдаланыгыз ди. Эшләмәгез, бөтен көн буе гыйбадәт кылыгыз дими. Ә яһүдләр сораганнар шушындый көн. Муса галәйһиссәлам әйтә, ул, әлбәттә, шимбә көнне дими. Җомга көн турында сөйли һәм җомга көненең фазыйләте, аның, ягъни достоинстволары турында, аның үзенчәлеге турында менә шушыларны сөйли. Нинди изге көн икәнлеген сөйли. Яһүдләр, әлбәттә, баш тарталар. Чөнки яһүдләр нәрсә диләр? Нәрсә дип әйткәннәр? Сәми'на ва асайна. Мөмин мөселманнар әйтә, Аллаһ Тәгалә мактап. Сәми'на ва ата'на дип әйтәләр. Бер әмерне ишетә, Аллаһ Тәгалә кушты, Аллаһ Тәгаләнең әмере дигән ишетә дә, мөэминнәр әйтә, сәми'на ва ата'на, ишеттек һәм буйсындык дип әйтәләр. Бернинди сорау юк. Ә ник соң әле алай? Ә ник соң әле болай? Ә ник мин? Ә ник алай булмаса да була бит инде? Заманасы андый түгел бит инде, дип әйтеп тормыйлар. Мөэмин мөселманнар Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсыналар. Яһүдләр үзләре сорадылар, пәйгамбәрләренә әйтәләр, җәмәгать. Пәйгамбәрләренә әйтәләр, үзләренең арасын, арадагы нинди олы дәрәҗәдәге пәйгамбәргә Муса алейһиссәламгә әйтәләр. Юк, алай эшләмибез, безгә җомга түгел, безгә шимбә кирәк. Ятырга түгел җомга вакытында. Җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте. Яһүдләр шушылай дип сораганнан соң Аллаһ Тәгалә аларга ихтыяр бирә. Ярар. Сезгә шимбә булсын. Шимбә көнне гыйбадәт кылыгыз ди. Ләкин шимбә көнне бер нәрсә дә эшләмисез. Шимбә көнне балык тотмыйсыз. Пәйгамбәребезгә Аллаһ субханаһу ва тааля аят индерә. Мәдинәдә яшәгән вакытта Мәдинәдә яһүдләр яһүдләргә әйтә. Яһүдләргә әйтте: "Вәсәлһум анил карьяти аллати канат хадиратал бахр." Сора әле яһүдләрдән, диңгез буенда яши торган халык хакында. Яһүдләр беләләр, кемнәр хакында сүз барганын. Бу пәйгамбәребез вакытында, ә ул аңа хәтле күпме, ничә мең ел алдан булган. Сора әле алардан. Яһүдләр беләләр, кемнәр турында сүз барганын. Из ягдуна фиссәбт. Диңгез ярында яшиләр иде ди, ягъни тәфсир кылучылар әйтә, Кызыл диңгез ярында. Ниндидер бер авыл булган, шәһәр булган. Шимбә көнне Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынмадылар. Баштан әйттеләр, юк, җомга көнне гыйбадәт кылмыйбыз, безгә шимбә кирәк. Икенче, шимбә көнне балык тотмагыз, Аллаһ Тәгалә әйтте, тотмагыз, бетте, харам. Хикмәт. Ләкин җәмәгать карыйлар шимбә көнне бөтен яр балык. Бөтен яр буе балык. Судан башларын чыгарып йөзеп йөриләр. Урысча әйткәндә соблазнительно. Ягъни кызыктыра торган Искитмәле күренеш. Нишләргә? Шимбә көнне сайладылар. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Из тәтихим хитанухум яума сәбтихим". Алар сайлаган шимбә көнендә килә иде аларның балыклары ди. Үтә күренмәле, ягъни диңгезнең уртасында, тегендә түгел, яр буена киләләр. Шыпырдап яталар шушында. Башларын чыгарып, аларны кызыктырган шикелле башларын чыгарып йөзәләр. Койрыкларын болгап китәләр, менә без монда диеп. Ләкин ятмә салырга ярамый. Кармак салырга ярамый. Карап торырга ярый. Эшләргә ярамый. Икенче әмерне бозарга нинди хәйлә коралар яһүдләр? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә иттәтихим хитанухум яума сәбтихим шурраган, ягъни кызыктырып алар күзгә күренеп киләләр иде балыклары ди. Кәзәликә нәблухум бима кану яфсукун. Без аларны ди шушы бозыклыклары өчен ди Аллаһка каршылары өчен шушылай сынадык ди. Хикмәт белән. Ләкин болар хәзер хыянәткә һәм хәйләгә керешәләр. Ятьмәләрен алып, җомга көнне кич белән ятьмә куялар. Җомга көнне кич белән ятьмә куеп калдыралар, шимбә көнне балык килгәнен беләләр, белеп. Һәм инде шимбә көнне гыйбадәт белән генә шөгыльләнәләр, ә тегендә балык эләгә тора шимбә көнне. Яр буеннан башлап шәһәр уртасына хәтле, шәһәр кырыена хәтле елгалар казыйлар, траншеялар казыйлар. Шушыннан ел, шушыннан диңгездән балыклар белән су агып керә дә, балыклар шушында кала. Хәйлә коралар. Шимбә көнне кыл да кыймылдатмыйлар, гыйбадәт кылалар, дога кылалар, зикер, тәсбих. Һәм инде икенче көнне, аннары якшәмбе көнне чыгып, ятьмәләре тулган балык белән алалар да шуның белән көн күрәләр, шуны базарга алып чыгып саталар. Муса галәйһиссәлам әйтә, Аллаһның канунын боздыгыз, ди, анарга каршы килдегез, ди, газап булачак. Бер нәрсә дә юк әлегә. Әгәр дә газап чын булса, Мусаның сүзе чын булса, безгә газап килгән булыр иде, дип мактанышып йөриләр шушылай, кәперәешеп, тәкәбберләнеп йөриләр. Һәм шул вакытта җәмәгать, шәһәр халкы өчкә бүленә. Беренче төркеме шушы азгын халык. Балык тотып, Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынмыйча, шимбә көнне балык тоткан саналалар. Алар бит җомга көнне балыкны җыеп алмыйлар, шимбә көннән соң, аннары шимбә көнне балык эләгә. Хәйлә корып, Аллаһ Тәгаләне алдамакчы булалар, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең бит ачуы килә. Беренче төркем азгын халык, икенче төркем тәкъвалар, изгелеккә өндиләр һәм тыялар бу эштән. Аллаһның газабыннан куркыгыз. Харам. Харам эшне эшләмәгез дип әйтәләр. Һәм өченче төркем Тегеләр ягына карыйлар да азгын халыкка аларның бу гамәлләреннән риза булмыйлар, ләкин сүз әйтмиләр аларга. Әле килеп әйтәләр, тыючы, азгынлыктан, харамнан тыючы кешеләргә килеп әйтәләр, Лиме та'изуна каума, нишләп сез аларга вәгазь сөйлисез? Аллаһу муһликухум ау муаззибухум азабан шәдида. Алар, Аллаһ Тәгалә бит аларны яки һәлак итәчәк, яки каты газап бирәчәк, файдасы юк, сөйләмәгез, дип әйткәннәр. Бу да гыйбрәт, җәмәгать. Файдасы юк дип сөйләмичә, аңлатмыйча, кисәтмичә, туктатырга тырышмыйча яшәргә ярамаганлыгын Аллаһ Тәгалә аңлата. Монда яһүдләр турында гына сүз бармый. Аллаһ Тәгалә Коръәнгә аны куймаган булыр иде, иңдермәгән булыр иде, әгәр дә кирәкмәсә ул безгә. Җавап биреп әйтәләр азгынлыктан тыючылар. Мәгъзиратан иля раббикум. Ни өчен тыябыз? Аллаһ Тәгалә каршында акланыр өчен ник дәшмәдегез дип Аллаһ Тәгалә әйтмәсен өчен. Ва ләалләһум яттакун. Бәлки әле алар туктарга да мөмкиннәр бит бу харам эштән. Шуның өчен чакырабыз дигәннәр. Һәм шушы азгынлыктан тыелучылар, харамнан тыючылар бүленәләр һәм шушы азгынлыкта яшәүчеләр белән ике арага стена корып куялар, дивар. Безгә Аллаһының газабы килә күрмәсен тагы дип. Алар белән эш итмиләр бөтенләй, алар белән алыш-биреш итмиләр бөтенләй. Стена артыннан тавышлары ишетелеп тора, аларның базарда кычкырышканнары, балык алып килгәннәре, алып киткәннәре, ягъни дөнья белән мәшгуль булганнары ишетелеп тора. Бер заманны җәмәгать стенаның бу ягындагы мөэмин мөселманнар теге яктан бернинди дә тавыш ишетмиләр. Аптырыйлар. Һәм диварга менеп карыйлар, стенага менеп карыйлар өскә, нәрсә булды икән, боларның тавышлары чыкмый дип. Бөтенесе дә маймылга һәм дуңгызга әверелгәннәр. Маймылга әверелгәннәр. Һәм бу мөэмин мөселманнар чыгып үзләренең бабаларын, үзләренең әтиләрен яки әниләрен яки сеңелләрен яки туган тиешләрен таныйлар, шушы маймылга әверелгән шушы халыкны. Яннарына утырып елыйлар. Һәм сыйпап, Әйтмәдемме мин сезгә, Аллаһ Тәгалә тыйганны эшләмәгез. Харамны эшләмәгез дип әйтмәдемме, дип әйтеп, яннарында утырып елыйлар җәмәгать. Һәм бу шушындый чир, Шушындый җәза Аллаһ Тәгалә тарафыннан бозыклык кылганнары өчен, Аллаһ Тәгаләне көлкегә калдырырга тырышканнары өчен, перехитрить, хәйлә корып, Аллаһны алдарга теләгәннәре өчен Аллаһ Тәгалә аларны шушындый газап белән тотты. Ләкин, җәмәгать, кайбер кешеләр уйлый, Аларның нәселе хәзергесе вакытта да түгел микән, маймыллар шулардан түгел микән дип. Юк, җәмәгать, маймыллар аңа хәтле дә булганнар. Яһүдләрдән маймылга әверелгәннәре, шушы җәза белән җәзаланганнары бераз яшиләр дә үлеп бетәләр, аларның нәселе булмый, җәмәгать. Аларның нәселе булмый. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Сора син шушы яһүдләрдән, нәрсә эшләделәр диңгез яры буенда яшәгән халык, ди, шушында авылда яшәүчеләр, ди. Җәмәгать, безнең дә авыл. Авыл дип, карья дип, авылга әйткәннәр, ягъни карья ул авыл да, шәһәр дә. Шәһәрдә булсын, авылда булсын, әгәр дә халыклар Аллаһы Тәгаләнең әмеренә ник соң ул алай, ник соң ул болай дип, әгәр дә карышалар икән, исерткечне, юк, ул бит җан даруы, рух даруы дип әйтсәләр, яки арыш мае дип әйтсәләр, юк, ул бит исәнлек өчен файдалы дип Аллаһы Тәгаләне Мыскылларга теләсәләр, харамны хәләлгә алмаштырырга тырышыр. Зинаны мәхәббәт бит ул дип әйтсәләр, исемнәрен алмаштырсалар. Бу җәмәгать Аллаһы Тәгаләнең динен, хөкемен бозуга керә. Бу яһүдләр белән шушындый хәл булган да, алар беткән, бүтән андый булмас дип уйларга ярамый. Ул хәзергесе вакытта да җәмәгать дин белән шаяру дәвам итә. Риба харам диясең, риба. Процентка акча бирмә, акча алма, кредит алма, ипотека алма, харам бит ул дип. Нишләргә соң, заманасы шундый ул. Юк, ул сату алган, сатып алган кебек. Саткан кеше бит инде арттырып сата, ул саткан шикелле була, дип әйтеп, үзләренчә хөкем чыгардылар. Аллаһ Тәгалә нәрсә эшләде? Ләгънәт кылды. Хөкем Аллаһ Тәгаләнеке, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең дине белән шаярырга ярамаганлыкны аңларга кирәк. Шуңа күрә бу аятләрне, бу аятлар Әл-Әгъраф сүрәсендә яһүдләр турында сөйләнде, ләкин бөтен халыкларга да кагыла. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, иманнарыбызны куәтләүне насыйп итсә иде. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ва лакум вастагфируһу иннәһу һувал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, шул ук яһүдләргә, ләкин яһүдләргә әйткән мөрәҗәгать ул безгә дә. Аллаһ Тәгалә әйтә: Әфәтуъминуна бибагъдил китаб ва такфуруна бибагъд? Әллә сез китаптагы Аллаһ Тәгаләнең әйткәннәренең кайберләренә ышанасыз, кайберләренә ышанмыйсызмы? Ягъни кайберләрен кабул итәсез, ә бу безгә туры килә дип әйтеп. Ә кайберләрен кабул итмисезме? Җәза нинди җәза ди Аллаһ Тәгалә. Фәмә җәзәу ман яфалу залик. Аның җәзасы нинди булачак? Җәзасыз калмыйсыз ди. Илля хизюн фил хаяти дөнья. Дөньяда мин аларны ди Хур итәрмен, ди, газап белән. Нинди дә булса чир белән. Дәвалап булмый торган. Күңел тынычлыгын алып, калебләрен борып, я калебләрен көферлеккә таба борып, Ягъни иң зур җәза, кайбер кешеләр әйтә, нинди җәза килми бит аларга дип. Көферлектән дә, Аллаһка карышудан да зуррак җәза бармы, җәмәгать? Юк. Аллаһның сүзе тәэсир итми торган кешенең калебеннән дә начаррак калеб бармы? Җәза җибәрермен мин аларга, ди, дөньяда вакытта, ди, дөньяда хур итәрмен, ди, илля хизьюн фил хәятид дөнья, вә яумәл кыямәти юраддуна илә әшәддил газаб. Ә кыямәт көнендә, ди, иң каты газапка мин аларны дучар итәрмен, ди. Иң каты газап, нинди газап ул, җәмәгать? Җәһәннәм газабы. Һәм җәһәннәм эчендә дә тагын катырак, тагын да катырак газаплар бар. Ва ма Аллаһу бигафилин амма тәгъмәлүн. Аллаһ Тәгалә сезнең ди нәрсә эшләгәннәрегезне белеп тора ди. Аллаһның дине белән шаярмагыз ди. Әйттем һәм кабул итегез, үтәгез шушыны ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Нәрсә өчен? Үзебезнең бәхетебез өчен. Аллаһка кирәкми бу. Бу Аллаһ Тәгаләнең дине безне бәхетсезлектән коткару өчен килгән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да Коръән белән һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәткән хәдисләр белән аның сөннәте белән гамәл кылып, дөнья һәм ахирәт бәхетенә ирешүләрне насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Инналлаһа ва малаикатаһу юсаллуна алан наби. Я әйюһәлләзина аману саллу алейһи ва сәллиму тәслима. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم.